12-14 ноябрьдә республика күләм акыл фабрикасы белем бирү форумы узачак. Аны ачык университет уздыра. Шул хакта сөйләшергә университетның оештыру төркеме вәкиле Райнур Хәсәновны кунакка чакырдык. Райнур, исәнмесез? Исәнмез. Райнур, ачык университет. Бу сүз инде соңгы елларда телдән төшми. Әмма ләкин шушы сүзне, шушы университетның ачыклыгын әле һаман аңлап бетерә алган юк. Мөмкин булса, иң беренче сорау. Шундый нәрсә ул ачык университет? Ничек укыйлар анда? Нинди белем бирәләр анда? Ачык университет ул татар телендә онлайн һәм офлайн бирү платформасы. Соңгы елларда без аны күбрәк онлайнга күчердек инде пандемияга. Бәйле рәвештә. 2 ел эчендә безнең платформада 1800-дән артык кеше теркәлеп. Шуларның берсе мин. Чынмы? Мин анда киреп инде бер курсны үтәргә өлгердем. Дәвам ит, гафу ит, Райнур. Шуларның 600-ы курсларны узып, сертификатлар алдылар. Хәзерге вакытта безнең сайтыбызда 18 курс урнашкан. Аларны эшләүдә 81 белгеч катнашты. Безнең курслар төрле темаларга, татар тарихы, татар теле, заманча мәдәният, шулай хәзерге вакытта яшьләргә кызыклы булган актуаль темаларга да без курслар эшлибез. Ул, мәсәлән, ораторлык осталыгы, акча белеме, финанс грамоталыгына багышланган, график дизайн, пиар, маркетинг белән бәйле темаларда безнең платформада бар. Шушы платформага Булар бөтенсе татар телендә бара? 80% татар телендә, кайбер курсларда рус телендә дә лекциялар бар. Әмма шушы курсларның ораторлары, спикерлары, алар күпчелеге очракта мин карап чыктым, безгә таныш кешеләр. Андый-мондый ТНВ телеканалында эшләүче алып баручылар үз курсларын булдырып, шулай ук татар халкына белем бирү теләге белән янсалар. Эшләп буламы моны? Әлбәттә, проблема юк. Безгә язасыз, без бергә анда 2-3 атна эчендә курсны әзерләп чыгарабыз сайтка. Үзегез менән инде юнәлештә белем бирәсез? Мин проектта белем бирмим, мин аның IT ягын җитәклим. Гомумән шул платформаны эшләүдә техник якта мин катнаштым һәм инде аны алга таба яхшырту өстендә эшләп барам. Менә хәзер ноябрь уртасында безнең Ачык университеты кысаларында акыл фабрикасы дигән лаборатория аңлаучы проект дип әйтик, без аны эшли башлаячак. Аның турында да мәгълүмат бирсәң иде. Акыл фабрикасы безнең ул 3 көнлек форум. Беренче көндә булачак IT темасына багышланган майданчык. Икенче көнендә безнең 2 майданчык. Беренчесе ул заманча мәдәният һәм икенчесе пиар һәм маркетинг белән бәйле мәйданчык булачак. Өченче көндә инде без мәдәният һәм урбанистика турында сөйләшәчәкбез. Һәрбер майданчык безнең панель дискуссиядан башланып китәләр. Мәсәлән, IT-ны алсак, без сөйләшәчәкбез татар телендә искусственный интеллект, ясалма интеллект, ясалма фәһем, ул хыялмы яки чын барлыкмы, аны без татар телендә Яндекс Алиса, Siri кебек булдыра алачакбызмы, һәм тагын татар телендә татар IT темасына нинди проектлар өстендә эшли алабыз, шулар турында сөйләшеп китәчәкбез. Соңнан безнең инде IT темасына багышланган лекциялар булачак. Һәрбер майданчыкта да якынчарак шундый форматта узачак. Мин инде күз алдына китерәм. Окей, Әдилә, акыл фабрикасы кайчан уза, ничек теркәлергә? Кызганыч әлегә безнең бу ясалма интеллект бүген эшләми. Шуңа күрә Райнур син җавапны бир әле. Ничек теркәлергә һәм нинди вакыт аралыгында? Безнең форумыбыз 12-14 ноябрь узачак. Аңа теркәлер өчен безнең сайтыбызга күчәсез, univer.tatar. Беренче битендә анда 4 форма биреләчәк. Шул нинди майданчыкка сез теркәлергә тели икәнсез, шул формага басып, үзегезнең анда соралган информацияны, мәгълүматны язасыз. Бу теләүсез. Бу теләүсез. Менә иң мөһиме шул иде безнең өчен. Ничә яшьтән алып, ничә яшькә кадәр монда менә тамашачылар карап утырадыр инде, мин катнаша аламмы анда дип шулай сорау бирсәләр? Безнең яшь чикләүләре юк. Ягъни без мәктәптән дә безгә балалар киләчәк, студентлар да һәм шулай инде уже университетны тамамлаган кешеләр дә киләчәк. Менә Айваз үзе нинди юнәлеш буенча гыйлем алып чыкты сездә? Юк, алар бит 1000дән артык диләр. Аларны бәлки аның кадәр белмидәдер. Мин үзем әдәбият курсын менә тыңлый башладым. Анда Луиза Янсуар,
шулай ук Дәресләр бирә? Ул дәресләр бирә башлаган иде. Әле аның гына дәресен карап өлгердем дөресен әйткәндә. Әмма ләкин ахырына кадәр барып җитәчәкмен дип өметләнәм. Бик зур рәхмәт Райнур. Әле безнең аралашу дәвам итер. Чөнки бик кызыклы, бик файдалы һәм шуннан да безнең татарның да фәндә, IT өлкәсендә урын алырга җирлеген күрсәтә бу. Менә мондый яшь егетләр булганда, шуннан да безнең татарлык әле төрле киң колаш алачак төрле өлкәләрдә. Бик зур рәхмәт. Амин шулай Сезгә булсын. рәхмәт. Райнур, сезнең белән саубуллашабыз. Бездә кунакта IT директор, координатор Райнур Хәсәнов булды.